Bu стере башында безнең 31-нче елгы ул Халим абый Мөнасыйпов бар иде. Аның белән аралашып яшәдек. Затлы нәсел. Ул белгәннәрен күп нәрсәне миңа сөйли торган иде. Менә янәшә урнашкан ике таш шушы Мөнасыйповларга карый. Әбу Нәгыйм Мөхәммәд Латиф углы, менә Әбу Нәгыйм аның бабасы була инде. Бу ташны ясаган булып чыга аның атасы. Я булмаса атасының энекәше. Дәлил итеп, ул миңа өендә сакланып калган шәхси архивтан, папкадан ачып күрсәткән иде шушы чәчкәнең трафарет рәсемен, трафарет дип әйтсәк, һәм котлау открыткасы. Ул революцияга кадәр чыгарылган булган открытка һәм шушы чәчкә бизәген күчереп алып, линейный рисунок рәвешендә аны зурайтып, шушы таш язмада кулланган. Шушы рәсемнәрне дәлил итеп миңа күрсәтте инде ул. Менә шушы таш башка каллиграфларныкы түгел, именно аның атасына я агасына бәйләнешле эш дип миңа күрсәткән иде.